Армандарыңны югалткач, гомернең кадри арта. Бит югалту жанымны, бары сагышка тарта. Тормыш мәшәкате диеп дөнья куган булабыз. Кайчагында моңсу булган уйлар белән тулабыз. Худай бирсә иде озын булган гомерне, күпме теләсәк тә язмышлар төрле. Худай бирсә иде озын булган гомерне, күпме теләсәк тә язмышлар төрле. Худай биргән гомерне, хавыф хәтәр, кайгы, хәсрәт тик үзмәсен бәгырне. Тормыш мәшәкате диеп дөнья куган булабыз. Кайчагында моңсу булган уйлар белән тулабыз. Худай бирсә иде озын булган гомерне, күпме теләсәк тә язмышлар төрле. Худай бирсә иде озын булган гомерне, күпме теләсәк тә язмышлар төрле. Озын булган гомерне, күпме теләсәк тә язмышлар төрле. Күпме теләсәк тә язмышлар төрле. Күпме теләсәк тә язмышлар төрле.